Азнакайда ишек алды бәйрәмнәре гөрләп бара. Аның чираттагысы Шәйхетдинов урамындагы 9-нчы, 11-нче, 15-нче йортлар ишек алдында узды. Ул безнең ишек алды республика программасы нигезендә төзекләндерелгән. Әлеге программа буенча быел районда 33 ишек алды яңартылган, моңа 320 миллион сум акча тотылган. Барысы да уңайлы, заманча, халык өчен эшләнгән. Балаларга уйнау, өлкәннәргә ял итү өчен дә махсус урыннар булдырылган. Инде традиция буенча үзебезнең халкыбыз белән шулай бергә очрашып, шулай матур итеп бәйрәм итәбез. Шушы ишек алды программасы буенча менә 2-3 елда тагын Алла бирсә, без инде бөтен шәһәрдә, Актүбәдә, авылларыбызда бөтен ишек алдыларын төзекләндерәбез. Монда халыкның кәефе бик яхшы, алар инде бик тә рәхмәтле. Безгә төзелгән әйберне, эшләгән әйберне сакларга кирәк. Әйтәм, барлык азнакайларны тәбрик итәм. Шушы ишек алдында яшәүче үзебезнең азнакайларны тәбрик итәм.